Быйыл Гыйнвар айында татар халкының легендар җырчысы, ТССРның халык РСФСРның атказанган артисткасы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Әлфия Авзалованың тууына 90 ел тулды. Юбилей елында гадәттә искә алуга багышланган махсус программа әзерләнә. Бу хакта тулырак таныштырыр өчен актуаль әңгәмә карарга тәкъдим итәбез. Аны журналист Мөршидә Җихан әзерләде. Сәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, быел халкыбызның былбыл сандугачы Әлфия Авзалованың тууына 90 ел. Күптән түгел аның каберен зиярат итеп чәчәкләр салынды, әмма шуның белән әлегә чаралар тамамланды. Ел буена нәрсәләр буласың? Менә без Әлфия Авзалованың үзәгендә һәм аның кызы Зөлфия Авзалова Нигъмәтҗанова белән сөйләшәбез. Зөлфия ханым, ел башланып китте. Менә әле билгелеме нинди концертлар, нинди конкурслар, гомумән нинди чаралар үткәрелә? Иң башта әнинең менә шул 90 еллыгын үткәрергә зур концерт эшлибез. Һәм без октябрьдә уздырабыз 3нче халыкара фестивален Әлфия Авзалова исемендәге. Шул чара, зур чара була ала бирсә, гала концертлар белән. Аллага шөкер, яшь җырчылар тырышалар белергә, кем булган ул Әлфия Авзалова. Аның иҗаты белән танышырга телиләр. Шуңа күрә китапта бит инде 3 телдә чыгардык китаплар Әлфия Авзалова турында. Хәзер нотный материалларыбыз бар, чыгардык. Әлфия Авзалованың 100 җыры репертуарыннан. Менә шуларда басылды безнең. Хәзер инде менә алай булса караоке ясыйбыз. Караоке Әлфия Авзалованың репертуарыннан менә уже сөйләштек, ниттек. Хәзер инде шуны берләштереп, нитеп ала бирсә, ул да чыгар дип ышанам. Менә Зөлфия ханым, чыннан да Әлфия Авзалова репертуарындагы җырлар, алар безнең тарихи, милли фондка кергән алтын фондны тәшкил итә. Әлбәттә, яшь җырчылар аларны башкарырга тиеш дип саныйм мин дә. Сез килешәсезме әлеге фикер белән? Әлбәттә башкарсыннар. Мин шуның өчен бит. Менә беләсезме, 2 халыкара фестиваль үтте. Сез килгән идегез, күрдегез. Без беләсезме, ничек төзибез безнең концертларыбызны, концепцияларны. Мин әйтәм, менә җырлар безнең сайтта ул язылган нинди җырлар. Менә шуннан сайлап алалар. Менә шуның, то есть аның репертуарыннан, понимаете? Мин наоборот әйтәм, җырлагыз дим. Потому что ул автор түгел. Ул автор түгел, ул җырчы. Ул җырлады ул җырларны, ул тудырды ул җырларны. Автор ул бит композитор белән шагыйрь. Әни җырчы. Форсаттан файдаланып шуны да аңлатып китик әле. Зөлфия ханым, менә быел үткәреләчәк халыкара Әлфия Авзалова исемендәге җыр конкурсы бәйгесендә кемнәр катнаша ала, аның таләпләре нинди? Балалар 13 яшьтән башлап 35-кә хәтле. Менә шуңа күрә безнең зур диапазон дигән 3 группа. Килегез, көтеп калабыз сезне. Безнең ишекләр ачык. Шуңа күрә тырышыгыз. Кем тырыша, бөтен нәрсә булдыра. Әлфия Авзалова үз иҗатында авангард стиль алган, джаз стилендә дә ул җырлады. Төрле инструменталь ансамбльләр белән беренче ул җырлаучы безнең. Шуңа күрә аның менә бу башкару осталыгын яшьләргә дә өйрәтәсе иде. Шул уңайдан конференция, бәлки менә шундый фәнни-гамәли конференция үткәрү теләгегез юкмы? Безнең уй күптән. Без инде аның турында бик күп сөйләштек, уйлаштык. Музыкальный колледжмы, институт культуры нишләп юк. Аларның базаларында да аны үткәзеп булашлай бит. Анда чөнки анда институт культурыда аларның эстрада отделениялары бар. Ул зур конференция булырга тиеш дип уйлыйм. Белүемчә, ишетүемчә, Зөлфия ханым Камал театрында әле премьерада әзерләнә икән, Әлфия Авзаловага багышланган. Әле аның Курчак театрында булган премьерасын күреп бик шатланган идек. Ансын инде Курчаклар уйнады.
Әміне мұнсы енді біз яңа премьераға әзірленеміз демек, ол нинди болашақ, кімнер ойны, һәм нинди стилде ұйыштырыла? Мұнсы әзірек музыкаль спектакль білесіз ме? Көбірек мюзиклға көбірек бата менен білесіз ме? Бала шақларын бик әзгіне әкірінгіне аны алып, аны көрсетеміз. Һәм инде аның менә лирика менә аның яратуы, аның мәхәббәт вакытлары менә шул чакларның гастроль вакытлары. Кайчан әни гастрольләргә чыккан иде, менә чит-илгә дә барган иде. Менә шуларны күрсәтәсебез килә. Шуңа күрә ул кызык булырга тиеш. Менә яшь композитор белән либретто яза торган җегет, яшь җегетләр, кызлар, менә шуларга юл биреп, карыйбыз инде аларга, ничек әйтим, ышанып. Әлфия апаның тууына 90 елга багышланган чаралар белән бик тәфсилле итеп таныштырдыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә, Зөлфия ханым. Без тамашачылар белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Хөрмәтле телевизор караучылар, чыгарылышыбыз тәмам. Рекламадан соң эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүген тапшыру тулаем Татарстанның халык язучысы Әмирхан Еники иҗатына багышлана. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Исән, имин булыгыз.